Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студияда Илгиз Шәкуров. 25 октябрь яңалыклары турында алдағы йорт сәгатьтә. 90 мең кеше төзегән Идел ракадасына 80 ел. 6 ай эчендә 1000 километр тимер юлны төзергә кирәк. Идел ракадасы Бөек Ватан сугышында җиңүне ничек якынайткан? Рузель Шарипов репортажында. Соңгы юлга озаттылар. Чаллыда Украинада барган махсус операциядә хәлак булган Андрей Геранцев белән хушлаштылар. Он даже инструктором был для Сталина. Геройның батырлыклары турында. Гөлнара Миниханова репортажы. Елга урынына сөт ага. Трубадан ак су чыгып тора. Елга уртасында. Әйләнә тирәгә китергән зыян өчен кем җавап бирер? Инзилә Хусаинова шул хакта. Мәктәпләрдә балаларны тукландыру, торак коммуналь хезмәтләргә бәя арту, дару хаклары. Февральдан 10 мартка хәтле даруларның бәяләре әз генә артты. Тарифлар буенча комитет утырышында нинди мәсьәләләрне күтәрделәр? Гөлнас Сәйфетдинова тыңлады. 2022 ел ил тарихына Идел ракадасын кулланылышка тапшыруның 80 еллыгы буларак кирип калачак. 1000 чакрымлы бу юл Сталинградтан безнең Зөя Свияжскига кадәр сузылган була. Бөек Ватан сугышы елларында ул фронт сызыгы янәшәсеннән барган мөһим тимер юл маршруты ролен үти. Бүген әлеге истәлекле дата уңайыннан Казанга җиңү поезды килде. Ул бу көннәрдә ракада узучы тимер юл станцияләрендә тукталыш ясый. Зөя, Свияжск, Буа, Бурундук, Ульяновск өлкәсе. Һәр берсендә мемориал такталар урнаштыралар. Әлеге бөек төзелештә катнашкан тыл хезмәтчәннәренең туганнарына Идел ракадасына 80 ел дигән күкрәк билгесе белән бүләклиләр. Сталинград-Свияжск маршрутын ни өчен җиңү китергән юл дип атыйлар. Рузель Шарипов репортажы. Мин инде зур үсеп офицер булгачтын гына аның бу тимер юлда эшләгәнен белдем. Илхам Хөснетдиновның әнисе Фәхри Банат 80 ел элек Килдурас авылы янында тимер юл төзүдә катнашкан. Әлеге юл Идел ракадасының бер өлеше була. 17 яшьлек кызга төзелеш урынына барып җитәр өчен 60 чакрым юлны җәяү үтәргә туры килгән. Әнисенең ил тарихына керткән зур өлеше өчен Илхам Хөснетдиновка бүген Идел ракадасына 80 ел дигән күкрәк билгесе тапшыралар. Авыр булган ул инде шаң сугып торгызалар иде, абитка шаң булып сугып зыялар абит ашыдыр якты, и шаң сугып юкларга гына ятадыр якты. Тәртип бик каты булган. Потому что үзегез беләсез, моны 6 ай эчендә 1000 километр тимер юлны төзергә кирәк булган. Идел ракадасын Бөек Ватан сугышы елларында нибары 6 ай эчендә төзеп чыгалар. Быел аны кулланылышка тапшыруга 80 ел. Шул уңайдан Казан тимер юл вокзалына җиңү поезды килде. Аның вагоннарында хәрби техник үрнәкләре, данлыклы Катюшада Т-34 танкы да бар. Җиңү поезды составының башында данлыклы Л-0693 паровозы тора. Нәкъ менә мондый техника 80 ел элек тә Идел ракадасы буенча меңләгән солдат, танклар ташыган һәм 184 көн эчендә нәкъ менә мондый юллар аша 200 мең шундый төялгән вагон узган. Идел ракадасы Зөя Свияжск станциясеннән алып Сталинградка кадәр җитә. Озынлыгы 978 чакрым. Белгечләр фикренчә нәкъ менә әлеге маршрут Сталинград сугышында уңыш китерә дә. Чөнки моннан фронтка хәрби кирәк-яракларны да алып баралар. Сталинградтан халыкны һәм сәнәгать җиһазларында эвакуациялиләр. Юлны төзүдә 90 мең кеше катнашкан. Шуның 1000 гына тимер юл өлкәсендә эшләүчеләр, калганнары гади халык. Строили жители Республики Татарстан. Тимер юлны төзүдә Татарстан, Мариэл, Чувашия, Удмуртия, Ульяновск халкы катнаша. Маршрутны кулланышка бары 200 көн эчендә тапшыралар. Бу рекордлы вакыт. Хәзер заманча технологиялар була торып та моңа ирешеп булмас иде. Халыкның күп өлеше төзелеш вакытында һәлак тә була. Аларның хәтерен мәңгеләштерү максатыннан тимер юл узган станцияләрдә мемориаллар да урнаштыралар. Хәзер җиңү поезды Казаннан Ульяновск шәһәренә юл тота. Бүген состав шулай ук Зөя, Килдурас, Буа, Бурундук станцияләрендә дә тукталышлар ясады. Рузель Шарипов, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда өлешчә мобилизация дәвам итә. Бу көннәрдә хәрби комиссариатлар каршында иртәдән үк мобилизацияләнүчеләр, аларның якыннары һәм туганнары җыела. Районнардан егетләрне Казанга озаталар. Инзилә Хусаинова берничә районнан күзәтү әзерләде.
Шәһәрнең патриот үзәге яныннан 30лап ир-егет китә. Фәнил Ибраһимов мәсәлән улын озатырга килгән. Түбән Камада инде 6 ел эшли. Хатыны, 2 кызы бар. Повестка килер дип уйламаган идек дә ди ул. Башкириядан кидем. Малайна затырга. Түбән көтмәлек дәзәк. Сылай. Егетләргә уңышлар телисем килә. Бер-берегезне үзләрчә менә бүген чикборга басып торасыз. Шулай бергә булып, инде исән-имин сезгә барыгызга да кайтырга насыйп булсын. Нурлат егетләрен ватанпәрвәрлек рухындагы җырлар белән концерт куеп озаттылар. Бу өлешчә мобилизация буенча чакырылган ир-атлар. Хәзер алар Казанда хәрби әзерлек үтәчәкләр. Аларны балалары, әти-әниләре, хатыннары озатып кала. Җиңәбез инде, обязательно сез булмый апа. Кайгырмагыз. Безнең Нурлат егетләренә ярдәм итә торган булабыз. Кирәк яратлар, нәрсә кирәк барса да, медикаментлар, җылы киемнәр, бар һәммәсе. Егетләр хәрби комиссариат каршында Казанга хәрби әзерлек үтү өчен китүләрен көтә. Аларны озатырга гаиләләре, туганнары гына түгел, район башлыгы да килгән. Мобилизацияләнүчеләргә кирәк яраклар, җылы киемнәр, азык-төлек тутырганнар. Көне кичә эштән соң барып алдым. Исән сау, әйләнеп кайтырга дигәндә. Исән сауны йөреп кайтсын. Тизрәк көтәбез. Мамадыштан бу көннәрдә өлешчә мобилизация буенча 32 кеше киткән. Кемнәрдер улларын, абыйларын, ирләрен озата. Махсус хәрби операциядә катнашырга үзләре теләп баручылар да бар. Сезне Аллаһ бирсә, һәр вакытта без җиңеп чыкканга кайтабыз. Саклап кайтабыз Аллаһ бирсә. Боевой. Район җитәкчеләре мобилизация буенча чакырылган ир-егетләргә һәм аларның гаиләләренә һәр яклап ярдәм итәргә ышандыра. Инзилә Хөсәенова, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Казаннан Лисичанск шәһәренә 120 тонна гуманитар ярдәм җибәреләчәк. Эчә торган су, азык-төлек, кием, салым һәм көн күреш кирәк яраклары төялгән 6 зур йөк машинасы китәчәк. Февральдән башлап Татарстан, Донецк һәм Луганск халык республикаларына 600 тоннадан артык гуманитар ярдәм юллаган. Аны җыюда Бердәм Россиянең Казандагы бүлекчәсе, ярдәм янәшә хәйрия фонды һәм волонтерлар катнаша. Иртәгә иртән Казан һәм республиканың башка районнарыннан 6 машина кузгалачак. Бу юлы әлеге акциягә Буа, Сарман, Орча, Апас районнары, Яршаллы шәһәре кушылган. Мензелевск районыннан мәсәлән 9 тонна бәрәңге кабул иткәннәр. Бөгелмәдән ризык әзерләү өчен махсус мичләр китертелде. Якташларыбызгайым. Алар һәр шушы мин әйткән районнардан һәр берсе айрым машина үзләре бәрәңге төрле чигендер кәбестә айрым бер машина үзләре оештырып, машинаны табып, үзләре шул машина өчен түләп, айрым шундый груз оештырдылар. Бүген Яршаллыда Украинадагы махсус хәрби операциядә катнашкан Андрей Яранцевны соңгы юлга озаттылар. Ул 42 яшендә һәлак булган. Гомере буе хәрби хезмәттә Дагестан, Чечня, Югославия, Сирия, Украина. 2014 елда Луганскида ополчение сафына килеп эләгә. Украинада махсус операция башлангач ук анда катнаша һәм октябрь башында территорияне минадан арындырганда һәлак була. Якыннары аның гаделлек һәм ватанын яратуын әйтә. Безнең заман герое турында Гөлнара Миңнеханова. Андрей Яранцев белән хушлашырга йөзләгән кеше килгән. Дәүхит Хәмәдишин аның әти-әнисе һәм якыннарының кайгысын республика президенты исеменнән уртаклашты. Примите слова соболезнования от нашего президента. Безнең президент, министрлар кабинеты Татарстан Дәүләт Советы исеменнән кайгыгызны уртаклашабыз. Аның батырлыгын һәм фидакарьлыгын җиткерер өчен сүзләр таба алмыйм. Ул чын батыр солдат иде. Он был настоящим солдатом. Андрей Яранцевның бабасы Бөек Ватан сугышында катнашкан, аның хикәяләрен тыңлап, оныгы тормышын хәрби хезмәт белән бәйли. Дагыстан һәм Чечнядагы операциядә катнаша, Югославиядә, Сириядә була. Его стезей явилось служение Отечеству. Андрей үз гомерен ватанга хезмәт итүгә багышлады. Ул илебезнең төрле җирләрендә хәрби хезмәт юлы үткән. Кайда гына булмасын, үзен чын батыр итеп күрсәткән. 2014 елда Андрей Яранцев Луганск халык республикасына китә. Февральдә махсус хәрби операциядә катнаша. 98 елда 13 ноябрендә бергә киттек армияга. 99 елда 3 август көнне кирдек Дагестанга, вторая чеченская компания башланган инде безнең. Шуна ул сапер. Бер подразделениедә он даже инструктором был для остальных, для подражания. Он такой шундый малай.
Андрей Яранцев мәктәптә үк көчле рухы һәм гаделлек яратуы белән аерылып торган. Геройны озатырга килгән дуслары аны шунда итеп тасвирлый. Было очень обостренное чувство справедливости. Ул һәр вакыт дөреслек яратты. Җәен кайткан иде. Июль айында күрештек. Ондагы вакыйгаларга битараф түгел иде ул. В садик ходили, в школу ходили вместе. Действительно, человек таким с обостренным. Бергә балалар бакчасына мәктәпкә йөрдек. Бик яхшы, гадел һәм лаеклы кеше иде. Андрей Яранцев фидакар хезмәте өчен Жуков исемендәге батырлык өчен һәм башка медальләр белән бүләкләнгән була. Кече сержантны хәрбиләрчә туган шәһәрендә җирләделәр. Яршаллыдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Бүген Казан сәүдә үзәкләренең берсендә геройлар аллеясы ачылды. Анда көндәлек тормышта батырлык кылган татарстанлыларга багышланган фотокүргәзмә урнаштырылган. Мәгълүмати стендларда татар һәм рус телләрендә иң кыю һәм ярдәмчел егет-кызларның тарихы күрсәтелгән. Алар безнең заман геройлары иҗтимагый премиясенең узган елга лауреатлары. Түбән Кама районыннан 16 яшьлек Илья Матюшинцев күршеләренә янган йорттан чыгарга булышкан. Святослав Яковлев Гретта исемле эте белән хәрабәләр астында калган адашкан кешеләрне эзли. Бөгелмәдән күп бала анасы Гөлнара Галиева ташландык урында от клубы булдырган, анда мөмкинлеге чикле кешеләр дә шөгыльләнә. Безнең заман геройлары проекты 2016 елдан Татарстанның яшь гвардиячеләре башлангычы белән тормышка ашырыла. Фотокүргәзмә 31 октябрьгә кадәр эшли. Мин үземне герой дип санамыйм. Это зов сердца. Кешеләргә ярдәм итәсе килде. Безнең клубта ипотерапия переводится как ипполошотерапия лечения. Гади тормышта ниндидер геройлык эшләгән яки ниндидер анда ниндидер өлкәдә зур уңышка ирешкән безнең менә яшьләребезне, безнең Татарстан халкын күпчелек очракта менә алар күренми кала. Безнең инде менә төп бурычыбыз аларга карата менә аларны халык белсен өчен тырышу. Бүген хәзер менә шушы горурланып безнең эш бар. Бар безнең яшьләр бар, олы кешеләр бар. Аларны күрсәтеп, чиләргә кирәк бөтенесенә. Алар безгә үрнәк. Киләсе елның 1 гыйнварыннан илдә аз керемле гаиләләр өчен бердәм пособие системасы кертелә. Ул хәзер гамәлдә булган 6 ярдәм чарасын берләштерәчәк. Акчалата түләүләр хатын-кызлар медицина оешмасына йөклелекнең башлангыч чорында исәпкә баскан очракта туганнан алып 17 яшькә кадәрге балаларга һәм икенче балага 3 яшь тулганчы ана капиталы исәбеннән бирелә. Ягъни әлеге ярдәмне алыр өчен аерым гариза тутырырга кирәкмәячәк. Аларны берләштерәләр. Әмма алу шартлары элеккечә кала. Гаиләнең кереме яшәү минимумыннан түбән булырга тиеш. Гаризаны күп функцияле үзәктә яисә дәүләт хезмәте порталы аша биреп була. Универсаль пособиены 1 январьнан бирергә мөмкин, любой көннән бирергә була. Заявление бирергәч, айның 1 көннән ул башлананы. 12 ай дәвамында без түлибез. 12 ай үткәч, тагын бер тапкыр заявление бирергә була. Нишләй балага 17 яшь җиткәнче, һәр бер сайын без имущественная оценканы полностью үткәрәбез дә. Критерийга килсә бала гаилә, шул универсаль пособиены инде назначать итәбез. Яңа елдан гаиләнең уртача керемендә башкача санаячаклар. Моңарчы мөрәҗәгать иткән вакытка кадәр булган 4 ай исәпләнми иде. Хәзер пособие күләме соңгы ай мәгълүматларын кертеп саналачак. Гаиләнең кеременә өлешчә мобилизация буенча алынучыларга бер тапкыр бирелүче акча йогынты ясамаячак, ә менә аларның хезмәт хакын исәпләячәкләр. Татарстанда тол калган яшүсмер егет һәм 262 мең аерылышучы пар барлыгы ачыкланган. Республикада халык санын алудан соң тагын нинди кызыклы мәгълүмат билгеле булган. Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Закон чыгаруның цифрлы алымнарын булдырырга кирәк. Бүген Уфада Идел буе федераль округы төбәкләренең закон чыгаручы органнары берләшмәсе утырышында шундый тәкъдим яңгырады. Анда Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров һәм илнең 14 төбәгенең парламент башлыклары катнашты. Алар арасында Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә бар. Моңарчы читтән кертелгән товарларны үзебездә җитештерергә тотынган заманада закон чыгару органнарын, программалар һәм мәгълүмати җиһазлар белән тәэмин итү утырышның төп темасы иде. Белгечләр шулай ук дәүләт һәм муниципаль контроль системасы турында да фикер алышты. Утырышта Татарстан белән Чувашиянең дәүләт советлары арасында килешү имзаланды. Ике республиканың парламентлары закон чыгару юнәлешендә хезмәттәшлек итәчәк. Ярдәм итә торган бер-беребезгә шартнамага кул куеп, бүген менә шушы ассоциация утырышында коллегалар алдында үзебезгә яңа җавапчылык алдык. Без булай да дус яшибез ул республика белән, күршеләр белән, ләкин хәзер никахлаштырдык аны.
законнаштырдык. Историческое и очень важное соглашение. Бу тарихи һәм бик мөһим килешү. Беренче чиратта безнең өчен Татарстан парламенты белән хезмәттәшлек кирәк. Без тәҗрибә уртаклашабыз. Татарстаннан уңышлы эшчәнлек өчен үрнәк алабыз. Төбәкләрдә цифрлаштыру киң колач ала ди парламентарийлар. Ул күп кенә хезмәтләрне гадиләштерә һәм уңайлы итә. Банк өлкәсендә булсынмы, дәүләт идарәсендәме, уңышлы мисал Башкортстан белән идарә үзәге. Җитәкчеләр бүген анда булып, эшнең ничек оештырылуы белән танышты. Бу үзәк халык белән даими элемтәдә торырга булыша. Тагын бер уңышлы проект буларак быел Казанда ачылган Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркны атадылар. Төбәк парламентарийларның Башкортстандагы эш сәфәре корылтайда дәвам итте. Соңракалар безнең милләттәшебез Миңнегали Шаймуратовның күптән түгелгенә ачылган һәйкәленә чәчәк салды. Декабрьдән торак коммуналь хезмәтләр өчен бәя арту, мобилизациягә алынучыларның багаларын бушлай кайнар ризык белән тәэмин итү, дарулар кыйммәтләнү. Бу мәсьәләләрне бүген тарифлар буенча дәүләт комитеты утырышында күтәрделәр. Хәзер комитет 2025 елга кадәр тарифларны билгеләү стратегиясын әзерли. Шуның өчен министрлык һәм оешмалар үз фикерләрен җиткерә. Тарифларны билгеләгәндә алар барысы да исәпкә алынырга тиеш. Нәрсәгә игътибар юнәлтәләр? Киләсе репортажда. Сфера социальных услуг. Здесь регулируется порядка 150 организаций. Социаль хезмәтләр, торак коммуналь хуҗалык, транспорт тармагы, дару препаратлары белән тәэмин итү. Бүген киңәшмәгә шушы өлкәләр өчен җаваплы министрлык һәм ведомство вәкилләре чакырыла. 2025 елга кадәр тарифларны билгеләү стратегиясенең үсеше турында фикер алышалар. Аерым игътибар даруларның бәясен билгеләүгә. Здесь необходимо провести работу по полному охвату регулированием предприятий. Монда барлык оешмаларның да мәнфәгатен күз уңында тотырга кирәк. Алар эш эзләп, моңа кадәр зур компанияләр генә исәпкә алынды. Тормыш өчен әһәмиятле даруларга бәяләр 2010 елдан алып дәүләт тарафыннан киләнә, даими күзәтү бара. Хакларны рөхсәт ителгән күләмнән арттыру очраклары юк ди сәламәтлек саклау министры урынбасары. Ел башыннан тормыш өчен әһәмиятле дарулар исемлегенә кермәгән препаратлар 7%-ка кыйммәтләнгән. Читтән кертелгән даруларны үзебезнекенә алыштыру буенча эш бара. Тормыш өчен мөһим даруларны ай сайын мониторинг алып барабыз. Шул мониторинг результатлары күрсәтәләр. Февральдан 10 мартка хәтле даруларның бәяләре әз генә артты. 10 марттан менә бүгенге көндә мониторинг күрсәтә 1,5%-ка даруларның бәяләре төште. Мәгариф министрлыгы балаларны бушлай кайнар ризык белән тәэмин итү буенча хисап тотты. Башлангыч сыйныфлар ташламага ия булганнардан кала, хәзер мобилизациягә алынучыларның балаларын бушлай ашатуны оештыралар. Һәрбер баланы санап торабыз. Военкоматлардан шул цифрларны алып, һәрбер районда күзәтеп торабыз. Ничә балага шушыны оештырырга кирәк. Башлангычларның бер тапкыр бар бит инде. Бушлай ашау. Шуңа күрә башлангычларга тагын бер мәртәбә ашатабыз бушка һәм 5-11 классларын аларында 2 мәртәбә. Көненә 2 мәртәбә ашатабыз. Инде профессиональ организацияларда анда 1 мәртәбә балаларны ашатырга без тиешбез. Бу эш оештырыла, тик мәктәпләрдә туклану мәсьәләсендә кыенлыклар да бар. Әйтик, Казанда уку учреждениеләренең ашханәләре аш-су осталары белән нибары 60%-ка тәэмин ителгән. Была увеличена с текущего года их. Быел аларның хезмәт хакы 13-тән 27%-ка артты. Ашханәдә эшләүчеләр иң күбе 27900 сум, иң әзе 19000 алалар. Шәһәрдә уртача хезмәт хакы 56000 булса, бу очракта без ел саен индексацияләүгә мөмкинлек табарга тиеш. Тарифлар билгеләгәндә, мәктәптә туклану стратегиясын булдырганда да моны исәпкә алу кирәк. Ашханәләргә хезмәткәрләр җитми, балалар ел саен арта. Ризыкны читтән пешереп китертүче мәктәпләр саны күбәер мөгаен. Бу оператор эшенең үз кыйммәт артуга китерәчәк. Тарифлар билгеләгәндә моны да исәпкә аласы була диләр. Декабрьдән исә торак коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар үзгәрәчәк. Прогноз социально-экономического развития 8,5. Социаль-икътисади үсеш фаразы буенча газга бәя 8,5%-ка, электр энергиясенә 9%-ка арта дип карала. Ә гомумән торак коммуналь хезмәтләр өчен 9%. Бу илнең бөтен төбәкләре өчен. Әлегә безгә төгәл исәпләрне җиткермәделәр. Бәяләрне кышка кергәндә арттыру квитанцияләрдә аеруча да чагылыш табачак. Яңаша исәпләнгән саннар гыйнварда киләчәк. Аннан соң ел ярым дәвамында тарифлар артмаска тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Аксубай районының Кече Сөлшә елгасы тонык ак төскә кергән. Район халкы һәм экологлар бу күренешкә октябрь аенда юлыга. Аксу агучы турба райондагы май заводыныкы түгел микән дип шикләнәләр. 2019 елда экологлар бу предприятиедән елгага сузылган турбаны бер тапкыр тапкан була инде. Ул чакта күрелгән чаралардан соң башка агызмаганнар. Алар хәзердә шундый фикердә. Кече Сөлшә елгасын кем пычрата? Экологлар һәм табигатьне саклау буенча прокурор белән бергә моны Инзилә Хөсәйнова ачыкларга тырышты.
внизу, в воде, труба, под землей. Это все дальше уплывает. Бу кадрларны экологлар бер атна элек төшергән елга тонык ак төстә су астында труба күренеп тора. Эколог ак төстәге пычрак сыйыклыкның шуннан агып чыгуы турында сөйли. Белгечләр биредән су үрнәген алган, анда зыянлы матдәләр булуын ачыклыйлар. Трубадан ак су чыгып тора. Елга уртасында. Пробалар алдык инде. Күрсәтте аз гына превышение по аммонию, по нитритам и самый главный по нефтепродуктам вылезло 53 раза. Анализлар буенча начали уже, да, тикшерү өчен. 3 ел элек Кече Сөлчә елгасының шушы урынына Аксубайның май заводынан зыянлы калдыклар агызган булганнар. Шуңа бу елда экологларның шиге әлеге предприятиягә төшә. Алар табигатьне саклау буенча прокурор белән бу комбинатка барды. Нам поступила информация от Министерства территориального управления Министерства экологии, что 13 октября были сбросы от завода, да? 2019 елда прокуратура җитештерү калдыклары елгага агызылырга тиеш түгел дигән күрсәтмә биргән. Завод җитәкчелеге әйткәнчә, алар суга сузылган турбаны алып атканнар. Предприятиедә чистарту корылмалары төзелгән. Кече Сөлчә елгасына агызылган зыянлы калдыклар берничек тә безнеке була алмый диләр заводта. Построено с нуля очистные сооружения. Без кисәтүләрдән соң чистарту корылмалары төзеп куйдык. Алар эшли, зыянлы калдыкларның барысы да чистартыла. Очищаются. Аксубай халкы хәзер әлеге елганы сөтле елга дип атап йөртә. Ләкин суга калдыкларны кем агызуы әле дә билгеле түгел. Белгечләр сүзләренчә, хәзер бирегә бернинди ярамаган сыекчалар да агызылмый. Ләкин су һаман да тынык. Фотография показывает. Интернетта фотосын күрдем. Мондый хәл еш кабатлана башлады. Бу бик начар инде. Әйләнә тирәне үзебез үк пешератабыз дигән сүз бит. Чәйне чишмә суларын безнең ничәләр әйе? Чишмә суын чәбез. Колонка суын чәбез. Табигатны без гайламый. Есть, вот он. Труба. Железная, да? Яңа турбаны элеккесе булган урыннан ерак түгел сузганнар. Пычрак сыеклык елгага шуның буенча агып килгән. Яңа турбаның хуҗасы әлегә билгеле түгел. Идет, найти конец. Да, если даже не найти, то полностью выключить все и убрать, чтобы те, кто неповадно было в следующем. Табигатьне саклау буенча прокурор турбаның каян сузылганын бу атна ахырына кадәр ачыкларга дигән бурыч куйды. Хәзер тикшерәбез, тикшергәннән соң да үзебез аннары меры применения. Мында или административная ответственность, или җинаять эшләнде. Икесеннән берсе аның зарарына карап. Хәзер турбаны сузучылар эзенә төшәсе һәм аларга тиешле җәза бирәсе кала. Әгәр дә хуҗасы табылмый икән, турбаны җирле хакимият казып алырга тиеш. Инзилә Хөсәенова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда республикада яшәүче халыкларның мәдәнияте йола бәйрәмнәренә багышланган фотокүргәзмә ачылды. Бирегә күп милләтле Татарстан бәйгесендә катнашып, жюри тарафыннан иң югары бәя алган сурәтләр куела. Конкурс быелның июлендә Казанские ведомости газетасы битләрендә игълан ителгән иде. 3 ай эчендә 50 фото кабул итәләр. Аларны һәвәскәрләр дә, профессиональ фотографлар да төшергән. Финалга 10 иҗат әһленең 31 эше уза. Эшләрнең барысы белән дә Татарстан фотографлар берлегенең Сфера галереясында танышырга мөмкин. Фотография — это, конечно, безусловно, один из эмоциональных видов искусства. Фотография ул хисләрне чагылдыручы сәнгать төре. Сурәтләр булганда кешеләр бар, димәк тормыш дәвам итә. Монда алга таба да яшәячәкләр, сөенәчәкләр дигән сүз. Татар гаиләсен саклап калу, балаларны милли мөхиттә тәрбияләү һәм гореф-гадәтләрне киләчәк буынга тапшыру. Бу хәзерге заманның төп проблемалары дип белгечләр. Бүген әлеге тема Татарстанның гаилә һәм демография үзәге оештырган түгәрәк өстәл утырышында күтәрелде. Анда яучылар, әтиләр берлеге әгъзалары, гаилә коруга кагылышы булучылар чакырылган. Балаларга туган телне ничек оныттырмаска, гаилә ныклыгын саклау өчен ниләр эшләргә, хәбәрчеләребез кызыксынды. Снижение численности населения региона в целом, но и о сокращении численности татарского народа. 2002 һәм 2010 елларда уздырылган халык санын алу нәтиҗәләре буенча Татарстанның гаилә һәм демография үзәге яңа социаль тикшерүләр уздырган. Шушы вакытларны чагыштырып караганнан соң Россия буенча татарлар саны кимегән. Республикада киресенчә 12 меңләп кешегә арткан дигән нәтиҗәгә киләләр. Бүгенге утырышта да миллилекне, телне саклап калу, гореф-гадәтләргә кызыксыну яту хакында сөйләштеләр. И что еще более положительно? Иң мөһиме, республикада татарлар саны гына түгел, татарча сөйләшүчеләр дә 11800 кешегә күбәйгән. Монда әлбәттә туган телне өйрәнү һәм саклап калу өчен дәүләт тормышка ашырган программаларның өлеше зур.
Шулай ук сораштырулар нәтиҗәсендә хәзерге заманда бик актуаль булган мәсьәләгә дә тукталганнар. Бу катнаш гаиләләр проблемасы. Әти-әнисе татарлар булган гаиләләрдә дә туган телләрен белмәүче балалар тәрбияләнә ди гаилә һәм демография үзәге белгече. Эш шунда ки, хәзер яшьләр татар мөхитендә тәрбияләнеп үссә дә, укырга чит төбәкләргә, башка илләргә китә. Күбесе шунда төпләнеп кала. Кире кайтканнары исә телләрен оныткан булалар. Элекке вакытта инде миграция бөтенләй татарларга хасман. Алар инде җиргә береккән, һәр вакытта мал туар тотып, шул җирне эшкәртеп, инде алар читкә китү ягын караманнар. Хәзерге вакытта инде башка күренешләр бар, эволюция бара дибез инде. 6% авыл халкы татарларны тәшкил иткәнне исәпкә тотсак, бар әле башка милләтләргә караганда татарлар миграциядә әзрәк катнаша. Бер үк милләттән булган пар табарга чын татар гаиләсе корырга теләүчеләр өчен республикада бөтен дөнья татарлары өчен гаилә кору һәм саклау үзәге эшли. Соңгы берничә ел эчендә 3 меңләп кешене кавыштырганнар. Гадәттә гаиләләр беренче 5 елда таркала ди белгечләр. Шуңа күрә әлеге үзәккә мөрәҗәгать иткән һәркемгә беренче чиратта хөрмәт, сабырлык, рухи һәм милли кыйммәтләр турында сөйлиләр. Бүгенге көндә карыйм, менә кешегә, рухи кешегә, шушы теләк кешегә һәм әти-әниләр дә үзләренең өлешен алып торалар. Үзләренең балаларына кичкенәдән үк менә син инде татар кешесен эзлә, татар кешесе белән гаилә кыр дип әйткән насихатларны яшьләребез истә тота. Киләчәк буынны милли җанлы итеп тәрбияләүдә төп рольне гаилә уйный ди белгечләр. Шуңа күрә әледән-әле яңа проектлар тәкъдим итәләр. Мәсәлән, әтием әкиятләре дип аталучы программа ярдәмендә балаларга татар телендә әкиятләр яздыралар. Әтидән бөтен әйбер килә инде. Алар бәләкәйдән үк өйрәтсәләр, әкиятләр әйтсәләр инде, бигрәк безнең татар традицияләре онытылмый инде. Динебезне, мәдәниятне, йолаларны киләчәк буынга тапшыруда гаиләнең генә түгел, җәмгыятьнең дә роле зур. Шуңа белгечләр тәрбия эшен балалар бакчаларыннан ук башларга кирәк дигән максат куя. Инзилә Хөсәенова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый яңалыклар. Исән-имин булыйк. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Мыши, крысы. Ротобор. Крыс и мышей уничтожает. Срочно нужны деньги? Поможем всем, от студентов до пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте центрофинанс.ру. Телефон 8 931 106 54 91. Халыкара татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Филус Кахиров, Илмира Калимуллина, Рифат Зарипов, Иркә, Ришат Ихватуллин һәм башкалар. Зур гала-концерт 20 ноябрь. Дәүләт Кремль сарае. Билетлар заманчаныкта Руха Кремль сараенда сатыла. Казан 12 ноябрь. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында Яромир Низаметдиновның юбилей концерты. Тамашаның кунаклары Фердинанд Саляхов, Лена Бичарина, Наил Сәгъдиев һәм Зарина Хәсәншина. Билетлар зур концерт залы кассасында. Телефон 292 17 17 6+. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Не пропусти! Открытие мехомании в Казани. Весь октябрь. Норковые шубы с капюшоном. Всего 65 тысяч рублей. Мехомания. ТРК Паркхаус. Не упустите возможность воспользоваться новыми условиями госпрограммы. Купите новую «Лада» с рекордной выгодой 20%. Если «Лада», то в «Канавто». Звоните за подробностями. 230 30 30. В «Белке» новое поступление шуб и дубленок. Скидки на все. «Белка», Татарстан 7. Казанский цирк представляет с 22 октября белорусская цирковая программа «Мост». Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Алдагы тәүлектә циклонның тыл өлеше тәсирендә һава торышы уңайлы, ләкин салкынча булачак.
Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы Азнакайда яңгыр явачак уртача 1 градус. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама яршаулы Алабугада болытлы һава 1 градус. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми 1 градуска кадәр. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук болытлы уртача 2 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә аязучан болытлы һава 3 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта урыны белән яңгыр булырга мөмкин уртача 2 градус. Пәнҗешәмбе бераз җылырак булачак, кичкә таба тагын явым-төшем көтелә. Башкалабыз Казанда болытлы һава, уртача 3 градус. Җил көньяк-көнбатыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.